Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Нурлатта Салават күпере чыкты. Кичә шәһәр мәдәният сараенда Салават күпере 2015 3-нче Республика балалар һәм яшүсмерләр фестиваленең зона ара туры узды. Барлыгы 9 районнан килгән 300 бала җыр, бию, нәфис сүз һәм башка номинацияләр буенча көч сынашты. Яшь артистларның чыгышын безнең төшерү төркемендә карап кайтты. Рония Гатауллина фестивальгә Бөгелмә шәһәреннән үк килгән. Бүген ул татар халык җырын башкарачак. Фестиваль башлануга санаулы минутлар калып бара. Сәхнә арты умарта күчен хәтерләтә. Кемдер бию күнегүләрен кабатлый, берәүләр костюмнарын барлый. Тавышны көйләү остазыннан соңгы киңәшләр һәм Рония да сәхнәгә чыгарга әзер. Конкурсу я готовилась очень усердно. Конкурска бик ныклап әзерләндем. Укытучыларым ярдәм итте. Бүген мин моңлану җырын башкарачакмын. Барлык катнашучыларга да зур уңышлар телим. Миңа 11 яшь. Мин бу Салават күпере конкурсында беренче тапкыр. Һәм мин бүген Сандугач алмага җырын башкартам. Һәм минем беренче урын бик каты алысым килә. Мин инде кичкенә вакытыннан җыр түгәрәгенә йөрим. Фестивальдә 9 районнан килгән балалар иҗат коллективлары катнашты. 40-тан артык коллектив. Катнашучыларны 5 номинация: фольклор, йола чыгышлары, инструменталь музыка, вокал, хореография һәм нәфис сүз осталыгы буенча тикшерделәр. Бүген безнең шәһәребезнең мәдәният сараенда зур бәйрәм, инде балалар бәйрәме дип әйтик. Безнең районыбызда зур конкурс уза бүген инде, балалар конкурсы Салават күпере дигән. Бүген инде без үзебезнең мәдәният сараебызда күп кенә районнар, балалар, талантлы балаларын күрәчәкбез инде. Конкурста катнашалар безнең биючеләр, җырчылар, шундый талантлы балалар. Һәм инде бүгенге конкурста инде барсында да уңышлар теләп каласы килә. Һәм инде нурлатлыларыбыз беренчелекне алыр дип ышанып калабыз. Әфаида 6-нчы декоратив гамәли сәнгать үрнәкләре номинациясе эшләре тәкъдим ителгән. Бөгелмәләр, курчаклар, әлкиләр, балчыктан ясалган сыннар Алексеевск районы рәсемнәрен алып килгән. Нурлат районын балалар иҗат үзәге тәкъдим итте. Алар ясаган поеткалардан мозаика, татар милли киемнәрен, бизәнү әйберләрен жюри югары бәяләде. Мин бу әйберләрне үзем ясадым. Бу әйберләр никах киеме өчен ясалган. Без монда мондый матур беләзекләр ясыйбыз, алкалар, чулпа һәм изү һәм бүген без кызлар белән националь татар костюмнарын күрсәтәбез. Россия күләмендә Татарстан милләтләргә иң бай республикаларның берсе. Күченеп килүчеләр бар, шунда яшәүче төп халыклар бар, шушы Идел буе халыклары. Һәм әлеге халыкларның әлбәттә һәрбер халыкның үзенең аның битен культурасы бар, үзенең мәдәнияте бар, сәнгате бар. Бүгенге шундай заманда, шундай нанотехнологиялар булган, шундай кызу темплар белән заманында менә бу культураларны саклап калу, үстерү әлбәттә иң төп максатларның берсе булып тора. Халыкның гасырлар дәвамында сакланып килгән үз милли йөзе бар. Менә шушы милли йөзен яшь буынга җиткерү максатыннан эшләнә торган фестивальләрнең берсе бу. 3 сәгатькә сузылган фестивальдә татар, рус, мари, чуаш җырчылары һәм биючеләре, төрледән-төрле вокаль-инструменталь ансамбльләр көч сынашты. 6 яшьтән алып 18 яшькәчә булган 300дән артык катнашучы. Иң кечкенә катнашучыларның берсе Алсинә Яруллина Сандугач җырын җырлап тамашачы күңеленә сир итте. Салават күпере фестивале Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Халыклар дуслыгы ассамблеясе һәм Халыклар дуслыгы йорты тарафыннан быел 3-нче тапкыр оештырыла. Сәхнәдәге иң яхшы номерларны исә апрель аенда Яшел Үзән шәһәрендә үтәчәк гала-концертка сайлап алачаклар.